Нишләргәме? Нишләсәң дә синең кулда. Фәрештәң бар, озатырга озын юлда. Яшим дисәң бер Ходайга башың иеп. Тагын нинди киңәш бирим, нәрсә диеп. Матур килеш калыйм дисәң, иртә китсин. Мона Лиза булыйм дисәң, иргә китсин. Байым дисәң, байга чыгып байып кара. Сайладыңмы? Әнә тирә юлың бара. Язмыш юк ул. Күпме генә язсалар да, язылмый ул. Язылмаган язсалар да. Фиркалегә бирелә ул, фиркаләрдә. Сатылганга сатыла ул, кассаларда.